Габдулла Тукай, Парад шигыреннән өзек. Җиктереп парад Казанда туп-туры киттем карап, Чаптыра атларны кучер, суккалап та тарткалап. Кич иде, шатлык белән нурлар чәчеп, ай ялтырый, искән әкрен генә җил белән яфрак, агачлар калтырый. Һәр тараф тын, уй миңа тик әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күз эленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Аһ, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм! Сау бул инде, хуш, бәхил бул, и минем торган җирем, мин болай, шулай итәм бит, шулай итәм дип, терле уй корган җирем. Ах, гөнаһым шомлыгы, бу кучеры бик тын тагын, Җырламыйдыр бер матурның балдагын, йә калфагын. Әллә нәрсә юк кеби, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар, мин ятим, монда ятим.